бүгінгі көндә глобальләшә торган дөньяда, интернетта яшьләр яши торган дөньяда инде ул авыл мәдәнияте, шәһәр мәдәнияте дию ничектер бүлү дөрес тә түгелдер. Ул миңа калса, монда без бүлү ягыннан түгел, киресенчә аларны киңрәк карап бергә күрергә тиештер. Бүгінгі көнне күрә торган, бүгінгі көн теле белән сөйләшә торган, бүгінгі көн шәһәрдә яшәүчеләрнең күзаллавын күрсәтә ала торган, сулышын күрсәтә ала торган шагыйрьләребез бар. Минем өчен әдәбият, татар әдәбияты ул беренче чиратта драматургия да түгел, чәчмә әсәрдә түгел, шигърият. Шәһәр тизлегендә яшәүче кешегә кабул итәргә уңайлы формадыр. Аның ритмы бар, образлары төгәлрәк һәм әйтелер бит, клиплы кабул итү, иҗади интеллигенция гына түгел, иҗат өлкәсендә генә эшләүче техник интеллигенция да бар. Инженерлар, программистлар, экономистлар, ниндидер үземдә бер ничә 5-6 ел заводта эшләгән егет, алар бик күп һәм алар белән аралашу кызыклы, аларның үзләренең проектлары бар, дизайн өлкәсендә, төзелеш өлкәсендә һәм алар тирәсендә күбрәк әйләнәм дип әйтергә була. Мәгариф ул бик зур эш. Бүген без берничек тә аны гаиләгә генә йөкли алмыйбыз, чөнки бик еш ишетәм аны татар тәрбиясе, милли тәрбия һәм тел башкасын гаилә биләргә тиеш дип, берничек тә аны гаилә генә бирә алмый, аның төпле мәгариф системасы булырга тиеш һәм аны инициативалы яшьләр генә һәм эшкуарлар гына башкарып чыга алмый. Әлбәттә, бу мәгариф ул дәүләт өстендә булган эш. Без дәүләттән көтә торган эш. Тел ул бик мөһим күрсәткеч. Миңа калса, ул бүгенге көндә ниндидер бер бастион, ниндидер бер шундый дивар кебек. Теләсә нинди күренешне татар күренеше дисәк, татар күренеше дигән сүзнең мәгънәсе югалачак. Күренешне аңлар өчен аның ниндидер барбер шикләрен күрү кирәк. Шуңа күрә бүгенге көндә шундый бераз консервативрак позициялардан татар сәнгате, татар иҗаты бар диебез икән, анда татар теленең урыны зарури бер өлеше аның. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.